Һәр бер чырның үз җыры. Казанның Чулпан мәдәният үзәгендә 80-90 еллардан алып, бүгенге көнгә кадәр тарихны чагылдырган кабатланмас моңнар дип исемләнгән ретро-концертлар сериясе старт алды. Биредә халкыбызның яраткан җыр моңнары яңгырады. Тулырак Мөршидә Җихан репортажында. Кабатланмас моңнарны тыңларга халык үзе дә җырлый килә. Мондый уйнаучылар барында татар күңеле җырламыйча, биемичә түзә алмый күрәсен. Татар халкын милләт итеп тоткан әйберләрнең нигезе тел, моң һәм сәнгать булуы бәхәссез ди үткән буын җырчылары. Шамил абыйның тавышы әле дә яшьләр көннәшерлек, бер үзе генә булса да сәхнәне тутыра. Bir uylaganım elle barıp da durmayayım mıkan deyip. Çünkü bir aytkanlar bit, kişe kilsem şey çık bitken bular yan deyip. Şunday prinsip bilen yaşaysan hazır. Onlar uyladım ben aytam, yok barayım hele. Yaşlarında görüp. Кабатланмас моңнары белән сәхнәдә өлкән буын җырчылары да, яшьләр дә бүлеште. Оештыручылар әйтүенчә, әлеге концертның максаты да шул. Монда безнең Шамил абый Әхмәтҗанов белән башланса, концертыбыз ул балалар филармониясе белән төгәлләнәчәк. Күпернең бу башында, чөнки аларның багажын кабул итүче, дәвам итүчеләр бар. Җырның җыртыгы юк, яраткан җырны ишетүгә үзең дә кушыласың. Игътибарыбыз менә шушы ретро җырларга, ретро иҗатларга бик кимегән иде. Һәм бүгенге көндә Аллага шөкер без яңадан үзебезнең тамырларыбызны, үзебезнең үткәннәребезне борылып карап, аны күзләп, яңадан искә төшереп йөрибез. Җыр кичәсендә саз ансамбленең яңадан сәхнәгә менүе аерым бер бүләк. Безнең ансамбльдә татар кызлары гына түгел, төрле милләт кызлары җырлады. Әле бүгенге кадәр дә менә бүген сәхнәгә чыгачак. Ирина Трофимова бар, ул үзе музыка белгече булып китте. Анда берничә кыз килделәр. Берничә кыз килделәр, ул шундый чакка туры килде, шундый чакка. Алар Германияга бардылар. Барып кайттылар да 15 кыз җырлыйлар иде. Бары тик анда алып киттеләр 7 генә кыз. 8-е калды. Бик үпкә барлыкка килде. Шунда кайткач алар тегеләр килмәде. Алып алмаганнар име, анда алынмаганнар. Менә шундый вакытта кирәк иде кызлар. Менә анда фамилияләр барлыкка килде, алар инде сазны тоткардылар. Фазыл карый, зәңгәр күккә, күктә алтын йолдызлар. Фуат абыйның бәрхет тавышын танымаган татар сирәктер. Кышкы учак җыры белән татар җыр сәнгатенә килеп кергән Рамил Миндияр соңгы араларда бик күренми. Иҗат концертларында күренми. Мин чакырган җиргә генә йөрим. Яңа буын җырчылары концертның икенче өлешендә сәхнә тотты. Тамашачылар фикеренчә, яшьлеккә алып кайтучы җырчылар концертлары бик тансык. Шанага утырып кыш көне авылдан авылга концертлар куеп йөридек. Шул шартлар искә төште. Яшьлегебезне эзләп килдек без монда. Һәм таптык. Үзебезнең яраткан җырчыларыбыз, бик нык яраткан баянчыларыбыз барсында күреп, рәхәтләнеп ял итеп утырабыз. Әлеге концертта җыр аша тамашачы төрле елларга сәяхәт иткәндәй булды. Мөршидә Җихан, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.